Гимназияда дүшәмбе көне төшке ашка салат, макарон белән тавык котлета берделәр. Төрле балачага төрлечә инде ул. Икесендә ашыйлар инде, ботка яраткан балачага бар, яратмаганы бар. Барбырда ашыйлар, тәмле дип инде, тәмле булсын дип пешерәбез инде ризыкларны инде. Шуңа күрә котлетларны бик яратып ашыйлар, макарон белән инде, салатлар көн саен бит инде бездә салатларны да ашыйлар инде яратып. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туклану нормалары санитар-эпидемиологик таләпләрдән чыгып билгеләнә. Пешекче нәрсә тели, шуны пешерә алмый. Бартыр ризык алдан расланган меню буенча әзерләнә. Көн дәвамында мәктәптә булган һәм инде турыдан-туры башка Мөслим районында булган, Мөслим үзәгендә булган башка оешмаларга киткән укучыларга бу кирәк. Менә музыкальныйга китә укучы, спорт мәктәбенә китә һәм кичкә хәтле өйгә кайтып керми. Аларга инде 2 тапкыр мәктәптә ашап китү кирәк дип саныйм. Инде кайбер укучыларга ул 2 тапкыр мәктәптән соң туры өйгә кайткан укучыга ул кирәк түгел дә кебек, чөнки кайбер укучыларны мәҗбүри дип әйтә, шәбез, саловойда ашыйбыз дип әйтергә кирәк. Ризыклар бик тәмле. Балалар яратып ашыйлар. Иртәнге аш инде завтракка безнең гадәттә сөтле, боткалар һәм компотлар, җиләк-җимеш, акмай шулай бирәбез инде. Меню безнең бердәм меню, ул бөтен район мәктәпләрендә дә бер төсле. Туклануның 30%-ын гына әтияни түли, калганын хөкүмәт күтәрә. Район мәктәпләрендә укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык ашый. Бакчаларда сабыйлар 4 мәртәбә туклана: иртәнге аш, икенче иртәнге аш, төшке аш, кичке аш. Миләшкәй балалар бакчасында 2022-23 уку елында 168 бала тәрбия белем ала. Баланың сәламәт булуы, дөрес туклануында. Безнең балалар бакчасында пешекчеләребез Рәзилә Ленаровна, Луиза Ишатовналар балаларга бар тырышлыгын биреп, тырышып, пешетән бик тәмле итеп пешерәләр һәм балаларыбыз бик яратып ашыйлар. Төп гомуми белем бирү мәктәпләрендә белем алучы 5-9 сыйныфлар өчен туклану өчен бер көнгә түләү 35 сум тәшкил итә. Укучылар өчен иртәнге ашның бәясе 19 сум 20 тиен, төшке аш 35 сум. Башлангыч сыйныфлар иртәнге аш өчен генә түләй. Төшке аш башлангыч сыйныфларга 55 сум 55 тиен тәшкил итә. Моны тулысынча хөкүмәт күтәрә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.